Бердянский район. Yazığı күндері келуіменен Қойынар іштері башлана Кішінің тырышлығынан Яландар ешіліні Бұтырда сескен егіндер Мұлаңыштар берігіндер Сап езгі матур тілектер Байрамды бидігіндер Гүрлі хабан тойым, гүрлі менің ватаным Гүрлі илем, гүрлі хабан тойым, гүрлі менің ватаным Батырдардың байрамына яқташтар ашығалар Зур хізмет іштеріне біргәлік үйінелер Матураттар бәйгілері Матур ердар бейеуідер Әр ерді ойыны түрдері Әм хашу сұрашуыдар Гүрлі илем, гүрлі хабан тойым Гүрлі менің ватаным Гүрлі илем, гүрлі хабан тойым Гүрлі менің ватаным Білдің бірге ұсырашудар Еңге рәхәттер бірхін Алдағы өмірдері біз Хабан той кеуік өтін Саф жүрек изгі тілектер Көз бірхін біздің қанатқа Игілікті имеліктер Тілейік туған баққа Гүрлі хабан тойым, гүрлі менің ватаным Гүрлі илем, гүрлі хабан тойым, гүрлі менің ватаным Гүрлі илем, гүрлі хабан тойым, гүрлі менің ватаным Гүрлі илем, гүрлі хабан тойым, гүрлі менің ватаным Айда, давай, ты чемпион, айда, давай, до конца. Шам, бурыл да кири кет. Ах, все, победитель. Мексиканцы тоже приехали туда. О, да. Вот, Марат нас фоткает. Маратқа әдірлендірге.
Yol hem hürmet bayramı havamızda selamlayız. Алып исемен Кушык йырлаһы. Открывает парад. Һәр төбәк Всадники. абруйлы һәм улдары. Халык тулырган үз төбәгенең Игого. үзенчәлекле байрамдары. Игого, товарищи, игого. Башкортстаныбызга. Һәр төбәк үзенең абруйлы һәм улдары. Халык тулырган үз төбәгенең үзенчәлекле байрамдары, юлалары менән билдәле. Башкортстаныбызга тик бер янгә генә хас саналы аттарда ярышы байрамы быел кыш 54-нче тапкыр үткәрелде. Әйдәге матур мизгелдә Һабантуй байрамының иң күңелле күренеше ат сабышы. Мына беҙҙең уҡсылар. Ат йәнле, рухлы булып калыгыз. Hürmetli oyundaşlar, alkışlar menen karşı alabız. Koratlı bir yen uksıları devam eder. 2000'den beri bu uksılar harekatça kim tanılı yollanır. Aleykümde kalınlanılardan yeteksizim. İşmuratov Ildar Zakiullu yetekleydi. Kelasektelerге уңыштар теләйбез, хөрмәтле мәргән уҡсылар. Беҙҙең район уҡсылары төбәк һәм халыҡара. Шулай уҡ республика кимәлендә уҙғарылған бәйгеләргә алындығылыҡты бер кемгә лә бирмәйҙәр. Мәргән уҡсы үҙәге тарафынан ойошторолған ярыштарҙа әүҙем ҡатнашыусы, 40 метрлыҡ халыҡара турнирҙың алтын призеры, 60 метрлык халыҡара турнирҙың бронза призеры Ишмуратова Әлиә, Сымбулат һәм Салауат Юлбирдиндар, Азамат Ырыҫҡолов, Илгиз Муллағолов, традицион уҡтанытыу буйынса Арсыҡ турнирҙың алтын призеры Азат Ишкилдин һәм шулай уҡ уның ҡатыны Нәйлә Ишкилдина бөгөн саҡта киләсәктә лә һеҙгә уңыштар юлдаш булһын. Үткәндәр менән горурланып кына йәшәү етмәй, ата-бабаларыбыҙҙың ҡалған изге мираҫты тарҡатмай, быуындар ағашында үҫтереү, үҙебеҙҙе йәш быуынға танытырға һәм киләсәк быуынға еткереүе беҙҙең төп бурысыбыҙ. Киләсәктә лә һеҙгә Байназаровсы. Мәргән уҡсылар. Беҙҙең район уҡсылары төбәк һәм халыҡара. Шулай уҡ республика кимәлендә уҙғарылған Былары ҡыпсаҡ. бер кемгә лә бирмәйҙәр. Бәргән уҡсы үҙәге тарафынан ойошторолған ярыштарҙа Мына ҡыпсаҡтың атаҡлы силсәүите. Һеҙҙең мин силсәүит, шуның музыкаға үтәгеҙме? Райондыҡы мене? Ато минеки лә инде. Сәләм. Мына шулган таш булды тум. Юҡлар беҙҙең работниктар. Галәк бар. Галәк бармы ни? Улар беҙҙекеләр. Арестовать иттегеҙ. Мамына кик бу. Йәшәү етмәй, ата-бабаларыбыҙҙың ҡалған изге мираҫты тарҡатмай, быуындар ағашында үҫтереү, үҙебеҙҙе йәш Аскаров. Аскаровцы. Это Аскаровцы, это у нас Киикбаевский сельсовет, это здесь наши тут. Улыбаемся и машем. Вот. Мына этеклер. Қайда табличка қылды мотор тұтығыды әлі. Қолғананың батыры тұра мына. Әйе. Бұны партийнилар бұлар. Мына пионердар из прошлого пришли. Все. Парад закончен. Развлекаемся дальше.
Парадта Байназар авылы биләмәһе, Байназар авылы Совет авыл биләмәһе башлыгы Салаватов Айнар Нурулы. Байназар авылы Совет авыл биләмәһендә уңышлы эшләп йөрүче крестьян фермер хуҗалыклар бихисап 400 гектарга якын мәйданга икән һәм мал азыгы культуралары сәсәбе яшьләр сынаулар. Хайбуллин Фәһим Мөхәммәд улы, Хайбуллин Фиргат Мөхәммәд улы, Шарипов Кәшәф Мөнир улы, Латыпов Рамил Мирза улы, Мурашин Фидаил Рафаил улы, Әлин Әхтәр Әхмәд улы, Карасурин Мәүлид Мәҗит улы, Сәйяхов Иштемир Байтибер улы, Сәйяхов Фәнис Мусахар улы. Бик гектар мәйданга югары сортлы элиталы урлык сәсәбе өлгәште. Ел һайын-һайынга минерал ашлама алу буенча алдыгылар бетенде. Байназар, Бургачлы, Мәһәди, Морадым, Яулбай авыллары Байназар авыл биләмәһенә барай. Авыл биләмәһендә 1000дән аша хуҗалык һәм 3000дән аша кеше яшәй. 5 авылдагы мәктәпләр, мәдәният усаклары эшләп тора. 100 авылда фельдшер акушерлык пункты, Байназарда бөтенге стационар эшләй. Бүгенге көндә авыл биләмәһе барлык сырларда актив катнаша. Агинәйләр, ветераннар советы, авыл старостлары һәм авыл советы депутатлары был эшләрдә актив катнаша. Байрам белән Алкыштар менен каршы алабыз. Безнең киләсе парадты дәвам итүчебез Кыпсак авыл советы, авыл биләмәһе башлыгы Төлкебаева Таңсулпан Айрат кызы. Авыл биләмәһендә уңышлы эшләп йөрүче крестьян фермер хуҗалыктары бихисап. Билалов Айдар, Билалов Йылдыз, Билалов Сәгид, Исмужин Кәрим, Яхит Илназ. Бұл биләмәләргә крестьян фермер хуҗалыктары ялгы бакыл эшләрен планга карата 100% үтәп чыкты. 150 гектарга якын мәйданда иген һәм мал агызыгы культураларын сәсәүгә өлгәште. Бар агротехник ысулдарды кулланып, ялгы сәсәүдә тик туңга һөрелгән мәйдандарда сәсәүгә өлгәште. Кыпсак авыл биләмәһендә 3 авыл карый. Әбделмәмбәт, Йылдыгыл һәм Бәләкәй Кыпсак авылдары. 359 хуҗалыкта 1390 кеше яшәй. Шуларның 63-е күп балалы яшь гаилә. 2-дә унда төрле социаль объектларда капитал ремонтлар үткәрелеп килә. Быелгы елда Әбделмәмбәт Айык авыл 2021 республика конкурсында еңүгә өлгәшкән аксага балалар майдансыгы төзелә башланды. Халык тормышын яхшырту өчен бар көсегезне алып эшләй бетте. Авыл хакимияте башлыгы Таңсулпан Айрат алкышлар каршылай. Парадта Галиәкбер авылы биләмәһе, биләмә башлыгы Габитова Әлфия Ишбулды кызы. Данлыклы Бөриян корттан үрсетеп, 1000 яшәр солык агасына кортлар кундырып, шифалы солык агасы белән дан тоткан, шәхси эшкуарлы асыр, агас эше белән булышкан елкылар үрсеткән Галиәкбер авылы биләмәһе. Авылыбыз матур балалар үстергән күп балалы гаиләләре, ардаклы шәхесләре Исмәгыйль Әхмәдулла улы, Ирек Хаммат улы, Зәки Хаммат улы, Латиф Абдрахман улы һәм башка бөек кешеләре менән горурлана. Галиәкбер авылы биләмәһендә 2 авыл карай, Үргенегеш һәм Галиәкбер авылдары. Биләмәле 2 мәктәп, балалар баксасы, китапхана, фельдшер акушерлык пункты, мәдәният усагы, почта бүлексәһе, табигать курсаулыгы, 6 шәхси эшкуар үз эшләрен алып бара. Ямьле табигать курсагында утырган Галиәкбер авылының киләсәге ышаныслы. Афариндар. Хөрмәтле алкыштарды йәлләмәйбез. Инде хәзерге башлыгы Юлдашев Гани Гали улы. Хөренте йөрдәгән күп өлешен күп еллык үләндәр бирә. Бұл биләмәләргә крестьян ферма хуҗалыктары Юлдашев Айнур Галиева крестьян ферма хуҗалыгы йокысылы күрсәтү, кымыл җитештерү буенча тәҗрибәһе итәрлек. Кульчиков Баян Гөлмитдин улы крестьян ферма хуҗалыгы күп еллык үләндәр үстерүгә өстенлек бирүче фермер. Мордагылы Бәкил Хайретдин улы крестьян ферма хуҗалыгы малсылыкта игътибар бирүче фермер. Аккар авыл биләмәһендә 3 мәктәп, 3 мәдәният йорты, 3 фельдшер пункты эшләп килә. 3 төр ветераны яшәй. Аккар авыл сагында авыл биләмәһендә 1394 кеше исәптә тора. Урындагы башлангычларга булышлык итү программасында катнашып һәм Айык авыл республика конкурсында катнашып, Исламбай авылы быел еңеп чыкты. Афарин Ислам. Башлыгы Сабитов Садик Сабит улы. Бүгенге көндә биләмәлә Киекбай, Мендагол, Акбулат һәм Гаделгәрәй авылдары карай. Халык ханы 977 кеше. Авыл биләмәһендә крестьян фермер хуҗалыгы Юмагужин Рөстәм Рафиq улы, Юмагужин Рафил Фитрат улы, Шәхси эшкуар Аминова
Луиза Шамсутдин кызы халкыбыздың борындан килгән кәсебе корытсылык өлкәһендә уңышлы эшләп киләләр. Табыла шулай ук авыл биләмәһендә һәрбер хуҗалык корытсылык белән шөгыльләнә тирәк тә яңлыш булмас. Туризмды үстерүгә лә аерым игътибар бүленә. Бар һәр авылда җәмәгать оешмалары, агенәйдәр, ветераннар, хатын-кызлар советының эшләре мактауга лаек. Авыл биләмәһе районында үткән сараларда һәм спорт ярышларында әүдем катнаша. Киләсәктә халык менән бергәләшеп эшләгәндә күп нәмәгә ирешеп булачак дип ышанабыз. Байрам менән афариндар. Каратты дәвам итә Иске Субхангол авыл биләмәһе. Авыл биләмәһе башлыгы Ишак Ниязов Раян Романан улы. Иске Субхангол авыл биләмәһендә крестьян ферма хуҗалыктары Зыянбаев Илһам Марат улы, Ихтисамов Руслан Әнвәр улы, Сейбетдинов Әбубәкир Гайфулла улы, Кингәбаев Фазыл Фәрзәт улы, Дәүләтбаев Айнур Газиз улы, Гадамшин Азамат Юлдаш улы, Шамилов Ринат Галимян улы уңышлы эшләп килүсе, малчылык өлкәһендә йокылсылыкка игътибар биргән хуҗалыктар итәкчеләре исәбендә 6 мәктәп, 6 балалар бакчасы, 1 Урал аръягы агрокомплекс колледжы, 67 организация эшләй был биләмәгән. Туган төяген тагылама турланһын, сәскә атһын, гөрләһен дип дөйем эшкә кулдан килгәнсе, өлеш индерә Иске Субхангол авыл хакимияте. Олы йөрүдәр һәм уңыштар юлдаш булган һәргә киләсәктәләр. Афарин Иске Субхангол авыл биләмәһенә дан һәм хөрмәт. Hürmetli arkadaşlar, bu klaslık menен barışıqlayıp barata әттек ауылы биләмәһе. Биләмә башлыгы Бейметов Әмир Әүхәйли улы. Авылда халыкына 4 елда һәйкәл тугы, 9 еллык мәктәп, балалар баксасы, фельдшер акушерлык пункты, мәдәният йорты, почта бүлексәһе эшләп тора. Авыл биләмәһе районында үткән сараларда әүдем катнашып, призлы урыннар алган. 4 шәхси эшкуар, 4 крестьян фермер хуҗалыгы үз эшен әүдем алып бара. Сәйетова Үзән, Баймөхәммәтова Тансулпан фермер хуҗалыкларының эшләре уңышлы бара. Инсур, Роберт һәм Идел Баймөхәммәтовлар ат ярышларында әүдем катнашучылар исәбендә. Ветераннар һәм хатын-кызлар совет оешмалары уңышлы эшләп килә. Һабантуй байрамы Райондаштар илегәле алкышлар белән Тимер авыл биләмәһен каршы алабыз. Авыл биләмәһе составына бер генә авыл инә. Авыл хакимияте башлыгы вазифаһын Кулдыбаев Фазыл Сәләхетдин улы башкара. Авылда 9 еллык мәктәп, балалар бакчасы, мәдәният йорты, фельдшер акушерлык пункты бар. Шулай ук 7 крестьян ферма хуҗалыгы исәпләнә һәм уңышлы эшләп килә. Авыл халкын көнкүреш товарлар белән магазин хезмәтләндерә. 2 тәүлек ветераны, 2 кош Биләмә башлыгы ул бирдән Ишан Мөхәммәд улы. Биләмә авыл хуҗалыгы үсешкән тармактардан бере булып тора. Халык күпләп массалык белән шөгыльләнә. Бу елларда сәяси мәйданнарын арттырып, уңышлы эшләп килгән крестьян фермер хуҗалыклары, Рәйфаевлар, Вәлиевлар, Шәгәлиндар, Килдияровлар, биләмәгә икән авыллар елдан-ел матурая үсешә. Авыл биләмәһендә 2 мәктәп, 2 фельдшер акушерлык пункты, 1 балалар бакчасы, 1 мәдәният йорты уңышлы эшләп килә. 2022 елда Бөкүмей проекты буенча егерсылык Байназар мәктәбенең Аргая филиалына спорт инвентарлар һатып алынды. 2023 елда Кулгана авылында яңа модульле клуб бинаһы планлаштырылган. Кулгана авыл биләмәһе Башкорт дәүләт курслыгы белән тыгыз бәйләнештә эшләп килә. Афариндар башлыгы Мәҗитов Азат Гали улы. Байгада авыл биләмәһендә 2 авыл карай. Бөтәһе биләмәһендә 967 кеше яши. Байгада авыл биләмәһендә 2 авыл мәдәният йорты, 2 мәктәп филиалдары һәм 3 мәсҗид эшләп килә. Биләмә халкын хезмәтләндергән 11 шәхси эшкуар һәм 24 пилорам. Көнкүреш товарлары белән тәэмин иткән 5 магазин һәм 1 Урал мини маркеты эшләп тора. 2023 елда Байгада авылында модульле клуб ачылды. 2022 аша егет клуб Байгада авылы ярында мәктәп тәрбия алмакчы. Бу елны 2023 проекты буенча Яңа Усман авылының мәдәният йортының тәдбирләре алыштырылачак. Әүдем Мен каршылык Иске Мунасип авылы биләмәһе. Биләмә башлыгы Юмагулов Хәбире Мәһди улы.
Иске Мунасип авыл билемәһенә Иске Мунасип, Яңа Мунасип һәм Мәди авыллары карай. Уларның бөтенендә бергә 2000-гә якын кеше яши. Авыл билемәһе территориясында 3 мәктәп, 3 балалар баксаһы, 3 фельдшер акушерлык пунктлары, 3 мәдәният йорты, 2 кәрәккән фермер хуҗалыгы, 6 шәхси эшкуар, 9 сауда нөктәләре эшләп килә. Иске Мунасип мәктәбенең директоры Мутубаев Радил Камил улы. Мәктәп капитал ремонт үткәндән соң яңасы йөз алып, авылга ем биреп балкып ултыра. Иске Мунасип мәктәбе киләсе елда үзенең 100 еллыгын каршыларга әзерләнә. Кунафин Фәнил Фәрит улы, Кунафин Ихсан Шәмсетдин улы һәм Әмирханов Маргиз Ансар улы, Сишварлар Көтәк Толыр Шәфәр Мөхәммәд улы, Халид Ибн Сурайхат улы, Насретдинова Зиләхәлә һәм авыл биләмәһендә үткәрелгән сайларны даими спонсорлары. Hürmetli rayondaşlar, kaderli konuklar. Bizim Rayondaşlar! Yırlar tuğanı күңелдә. Һаумыгыз хәерле көн, хөрмәтле райондашлары, якташлары, авылдашлары, кан кардәшләре. Инде бу елга Һабан туйда сәламләүгә ифрат шат булып, һәрберегезгә күңел күтәреп теләгән дәрт һәм дарман теләп, Һабан туйдың тантаналы өлешен башлайбыз. Бүгенге байрамның мәртәбәле кунаклары белән таныштырып үтәбез. Газиз Минәхмәт улы Манапов, Бөрьян районы муниципаль район хакимияте башлыгы. Илһам Зөфәр улы Фәткуллин, Башкортстан Республикаһының архив эшләре буенча идаралыгы итәкчесе. Илшат Галимиян улы Ишбулатов, Бөрьян районы советы рәисе. Халил Хәлфетдин улы Ишмуратов, дәүләт һәм җәмәгать эшмәкәре, Урал урманы асыл акционерлар җәмгыяте генераль директоры советнигы, Башкортстан Республикаһының 1-нче, 2-нче һәм 5-нче сакырылыш дәүләт җыелышы Корылтай депутаты, Башкортстан Республикаһының аскылынган мәдәният хезмәткәре, Салават Юлаев ордены кавалеры, районыбызның почетлы гражданины. Халисә Хәфидин кызы Кылдәүләтова, Байсырдан аткыланганы табибы, Эстердин һаулык хаклау отличнигы, почет билдәһе ордены кавалеры, милләт әсәһе, райондың почетлы гражданины. Рәүф Дәүләт улы Сиражетдинов, якташыбыз, Башкортстанның аткыланган мәдәният хезмәткәре, Рәсәй Федерациясе агросәнәгать комплексының почетлы хезмәткәре. Айнур Илгиз улы Мөхәммәдов, Башкортстан Республикаһы дәүләт йыелышы Корылтай депутаты, Башкорт дәүләт табигать курсаулыгы директоры. Гөлнур Галинур кызы Колһарина, дәүләт йыелышы Корылтай депутаты, Ватанда хаклыклар дәүләт фондының Башкортстандагы филиалы итәкчесе, Башкорт хатын-кызлар оешмасы рәисе. Рөстәм Дилислам улы Шәрипов, райондашыбыз, Хайбулла районы хакимияте башлыгы. Азамат Мырдагали улы Юлдашбаев, Сибай каласы округы хакимияте башлыгының вазифасын башкарасы. Илгиз Лирман улы Фаткуллин, Башкортстан Республика урман хуҗалыгы министры урынбасары. Даниил Салават улы Ягәфәров, Башкортстан Республикасы хөкүмәт аппаратының оештыру техник алымды бүлеге мөдире. Артур Айдар улы Алибаков, Өфе каласы Совет районы хакимияте башлыгы урынбасары. Безнең якташыбыз. Рәфис Гәрәй улы Мөхәммәдьянов, Башкортстан Республикасының Мостай Кәрим исемендәге Милли яшьләр театры директоры. Ришат Хаҗали улы Сабитов, Өфе сауда-икътисад колледжы директоры, якташыбыз. Хәлил Юлай улы Рәхмәтуллин, Бөтендөнья башкортлары Корылтайы башкарма комитетының яшьләр эше, спорт һәм ирекмәнлекне үстерү буенча комиссия рәисе урынбасары. Гөлсирә Фәтих кызы Истамбулова, Силәбе өлкәһенең Кыштым каласы башкортлары Корылтайы рәисе. Рәмзия Рафаил кызы Кәримова, Башкортстан Юлдаш телевизионының махсус хәбәрчесе, Башкортстанның аткарылган матбугат һәм иң мәгълүмат хезмәткәре. Газдиология Өфе асыл акционерлар җәмгыяте вәкиле шәхси эшкуары. Нәсимә Баязит кызы Тукаева, Зәки Вәли исемендәге Милли китапханәнең баш белгесе, якташыбыз. Һәм районыбызның төрле өлкәләрендә күп еллар итәкчелек итә. Бүгенге көндә хаклы ялда булса Һабан туйыбызның почетлы кунаклары. Яхин Дамир Сәлимиян улы,
Алигатов Айдара Ташкемерұлы, Шамилов Рафаил Сиражиддинұлы. Шулай қабаттыға қайтқан абыройлы яқташтарымызды, мәртебелі қонақтарымызды барығызыла байрам менен құтлайбыз. Язғы іштер тамамланып, малдар үленген тойынға. Табиғат өзінің ең илахи медгілін кесірген бір мәлде, әуәлден халқыбыз табиғатқа сығып, байрам етек, иркімге именлік, моллық тілер болған. Біз бүгін тап ошы изге Қадыр байрам сақтады, бір янрайны муниципал район хакимияты башқыға Азиз Мемлер Махсус хәрби операциялар хезмәт итеп йөргән егеттерге, әлеге көндә безнең сикте яклаган якташларыбызга шулай ук олы рәхмәт белән һәм хөрмәт белән баш имәнсә булдыра алмыйбыз. Шундый көндә, әлбәттә, уларга түземлек һәм һәр береһе туган иленә именһау әйләнеп кайткан дип теләйбез. Здесь уже запах шашлыков и рынок. Тут для детей всякие финтифлюшки, тут арбузы. Тут сувениры Бурзянского района. Оны Бурзян батыры. Сукмар хәлтәйің ме бүгін? Сукмар хәлтәйім, біз көрәшем. Яра. Нежелательные кешеләр еще бақтарып қайтарып. Весал абы бұлдығым? Весала, yok. Мен несе кила? 85. 85? Сукмар ташы бұл амы? Мен де 85. Неме тейді әрі өттігі? Битва взглядов. Іштейбіз ме? Көрішәбіздір аты бүгін, е? Конечно. Көрішмейді? Йо, все, тренер сказал, көрішмей. Все. Hadi şunu evir şey gelin değil mi? Yigitlarga можно было 6-7 Oy, qara, tüf mine. Qara barmay şu. Aqtilal, nehirde bar yalanbaş yürüyün, üstü tomalıp key. Ha qoyaş neyte, buğa. Oy, bilmeyim. Men qalp işlepe alırmın tegeynim şu. İşlepe alma, bizbolka. Bizbolka var şu. Bana bar üsüdilli, men onda der üsüyor, birine mehir. И тут шашлыки, шашлык на шашлыке, короче. Можно взять, поесть шашлык и закусить опять шашлыком. Вообще. Вот это самый крутой человек нашей деревни. Потому что он всегда в очках. Что, видно? Потому что всегда с похмелья опухшие глаза, поэтому прячет. Бортовой, да? Бортовой, бортевой. Бортовой УАЗик. Бортовой УАЗик мне дорогой. Это бортевой Миор. Айрым 800. Вот эта маленькая баночка 800 рублей стоит. Это золото, наверное. Вот такая 200. 200. Ё-моё, цены такие. Москва-Сити. Москва рулит тут, Москва. Москва вообще отдыхает тут. Момент. Волосатый. Бізді түсіремін блогқа. Түсірем. YouTube канал. YouTube. А вот тут повара заповедника варят суп, наверное, не здесь? Токма сашы? Токма сашы мы? Бишбармак. Мясо. Только мясо. Аппетит зверский у всех.
Самовар. Bayıstana düşürülmeli. А? Bayıstana Бейсті түге менің личный бейсті менің. Основной не наш экскурсовод. Давай, рассказывай про Интервью давай, интервью. Как раз. Это не мои специальности. Ну, давай ничего тебе, что-нибудь расскажешь, это, думаешь, все это будут знать. Главное, ты рассказывай уверенно. Да. На YouTube это все, на YouTube. Да я понял. Ага. Ну что я тебе могу сказать? Ну, про заповедник вообще расскажи и все хотя бы. заповедник? Да, заповедник, в чем заключается суть этого заповедника? Суть нашего заповедника, именно заповедника Шульгантар, заключается в различных направлениях. Одно из этих направлений – это развитие бортевого пчеловодства. То есть именно бурзянская популяция пчелы. Она является у нас зимостойкой породой, поэтому есть смысл разводить в нашей территории, допустим. Но, к сожалению, именно как бурзянская бортевая, она у нас сейчас теряется именно в генофонде. То есть сейчас очень много смешанных пород, поэтому, допустим, наш заповедник держит такую дистанцию, чтобы именно сохранила популяция бортевой пчелы. Здесь, допустим, у нас представлен на данный момент это работа бортевиков, как они именно изготавливают саму борть в стволе дерева. То есть здесь проиллюстрировано способы, допустим, как залезть, как закрепиться на самом дереве во время работ, во время сбора меда, допустим. Здесь представлен исконно башкирский набор инструментов именно бортевика, промысловый набор бортевика, которым до сих пор сейчас заповедник пользуется, чтобы сохранить именно такую вот диковинку башкирского национального быта, что ли, проще говоря. Это основное, одно из направлений заповедника, именно, что мы сейчас здесь представляем. Также очень много направлений заповедника, это, допустим, памятник природы Капова пещера. Да, тоже является одной из достопримечательностей нашей республики и стала очень популярна в сфере туризма в последние годы. Музейный экскурсионный комплекс нашего заповедника начал сильно развиваться, вошел в состав ЮНЕСКО как всемирное наследие. Да, она уже вошла, да? Вошла, да? Да, вошла. В принципе, если так вот говорить вкратце о заповеднике. Ну а дальше специфика работы — это различные научные работы, которые ведут научные отделы. Это ежегодно изучают природу, допустим, ведут статистику. Это как и во всех во всех заповедниках. Это у нас топор такой. Монетизация. Кондиционер есть внутри, охлаждающий? Нету? Ну, вода же капает откуда? Или пот это капает? Боже. Да. Надо облиться хорошей водой, холодной. Охладить мускулатуру. Да. Бурьяндың Урал батыры.
Фазалова Эльза Ахат Кыдам. Магариф ветераны. Два-три раза. А? Два-три раза. Два-три варианта. Много фоткай. Сделал уже, сделал? Еще давай. Нет, вспышку открыл нечаянно. Там купил план. Мына мен ең моторы деген апайыбыз мына оқтан ата. Бірінші орын алырға тиіс. Әй, өзім мотор дейін егер, мен ең моторы дейін. Ну, бүгін ең моторы ба? Не? Магулова, Назифа, вручаю чемпионка международного класса Алия Исбулатова. Üçüncü orun bizning yangi chiqqaning bormi hali? Uchinchi o'rin. Вручаю будущая чемпионка Нуркулова. Лизапаева. Чемпионка, asıl Avrupa'da. Все, bunday yigit ballar anaqma zo'retdir. Давай. Так. Организатор кім болды енді бұл соревнованиене? Спорт комитет, біз түгел. Ага. Так. Судья ғана просто. Ага, судья кім болды? Азамат Рыскулов. Баяқтан? Бурзен. Бұлар простой ауыл хатын-қызларына ұқсамаған бит әлі, спортсмендарға ұқсағандарына. Ысын спортсмендар міне бұлар? Профи уровень. Олар профи, без новички. Так. Кем несік мақтаны екенін көп қарағыда әлі? Ох, бірау восьмерка. А десятка даже? Ух ты. Yetti. Так, 8 плюс 7, 15. Neyim var kanıptan bütün? 15'ke 7. 15'ke 7. 23. 23'ke 10. 33 o şey kavun evet. 33 plus 6. Да. 39. Слушай, будешь говорить? Давай. Таушы екінші түрлі болдың че? Так, вам тоже надо будет отойти. Ага. Қылқ етіп қалды. Тоже хаиш-маиш, неправильно. Поправку на ветер. Юрегов. Ой, Аллах. Ну, главное, доска галяга видали. Пока привыкайте, наверное. Марау, бізге. О, она брал синий зона галактика. О. Анағанда білді ғана.
Bunlar profi уровень mi? Ну, вообще совсем профессионально. Tanıştırıp öteki kimler bilen bunu? Азат Ахатович Кильдин, чемпион республики, бывает. Это вообще чемпион, сам сейчас боксы баймақтықы. Так, кізіп тұрып қана, ал. Ал. Ахатович сенікі ебет. Хинекен алдың? 5, 10, 15 и 10. Бұл терек өтіп аталған. Ешкілден 10 долда еверсін. Кенеке 16. Валеев 10. Мында қарағыда әлі. Бишкетті хамында үй, мына бұл заложник, бандит. Бұға тегесен плюс 5, бұны білдің заложница, бұға тегесен минус 5. Шоға минус 5 ашқы, бұнда плюс 5. Шоға обязательно шоға тегедір керек. Онғы бар даже. Не халам балам. Так, әдәгін. Атауды сәвілер. Ayşe biz zıngırday o. Güzel. Zıngırdak barıp diye. Yakat zıngırday şekilde. Şolay şu. Zıngır. Yazdı mı? Yazdı mı? Betes. Uyuyorsun. Самая точка видно. Atış var, haydi gel. Лучше не попадать в ответ. Зараз геть прийшли. Хай гітеся. Керуватиля здесь мінус хатиля. Былай ғана неге ататыған. Нығырақ тарт. Нық тарт барып етмей аты қазір. Бәтес. Не знаю. Білмеймін шо. Как правильно отпускать тетиву? Шулай даже? Как правильно отпускать тетиву? Я уханмаймын. Давай. Так, да, чтобы не она... Раньше... Біреуінің кім есімде деген батыры бұл? Барма, көп тұр. Құра бүрі, тере ағыңды. О, хорошо. Тута біле. Анын да бар? Бұл, значит, такка келмеген о? Давай, Даян, давай. Первый раз стреляй, что ли?
Ну, первый раз очень хорошо. Для первого раза это даже супер. Первый раз тугулинду. Алдатама. Жестко играет, жестко, давай. Поднимает. Ой, вообще. Зубами цепляются вообще за мяч вообще. Играй, играй. А тут типа трасса, да? Горная, или на тюбинге можно кататься? Это электрокабельное. Ну что ты вот так? Ну что ты начинаешь? Так? Ну, специально что ли? Начинается какой-то танец интересный. А, вот и моя женушка ходит.
Değil mi? Şirokun mesela. Buna Galek Berdar, kımızların üldəresi otura, rahatlar. Budalar o. Girmeysin karamışa sığığında koyun. Bir şey yok daha. Girme ya, yine şey isip sokmağısın yani. Yok, сидит там, сидит. Öyle, сейсер. Меня пригласили в юрту, короче, я гость главный. Күнін bir тоқтауыз башқұрт сәйісі. Сәйістім кесе, hem сәйістім. Несі кәлі сәйістім бүгін, hem сәйістім кесе. Неше күнде ол деп сөйлемейді? Yok, ayağına ben teyinin yarın kana koyam işte. Это, кстати, старинный медный самовар. Это редкость. Причем она рабочая, походу. Еще медный поднос. О чем я мечтаю. Да, это рабочий самовар. Что здесь написано? Раньше, конечно, юрты были из войлока сделаны, но имитация настоящей юрты она и есть. Вот так башкир были украшены всякими вот такими покрывалами самодельными, полотенца красивые, вышитые узорами. И вот тут сундук стоит башкирский с орнаментами. Опа! Вот он. Железный, что ли? Железный, да. Вот такой. Кстати, это ирмсик. Национальное блюдо. Это талкан национальное. Здесь мед стоит тоже. Вот. Щак-щак. Вот курут. И все такое. Yine qarab halkın gidip bağlana Gurgedette, hurgedette ay tarala İlyardım tıkanlap yürü her tarafta Kiyev kudile kelleşirle uli halkından Esen tilli yangrap turun her bağlandan Maturdarı, batırdarı, tıvatırhın Bu dünyala atıl halı kardatırhın Kiyev kudile kelleşirle ul halkından Esen tilli yangraptırhın her bağlandan Maturdarı, batırdarı, tıvatırhın Bu dünyala atıl halı kardatırhın Maturdarı, batırdarı, tıvatırhın Bu dünyala atıl halı kardatırhın Все, рахмат. Короче, меня сәйсерге сақарлар. Тіп. О, мына. Ой. Ашығы тәмлі өхін. Ғалек бәрдердің балын ашап қайтам әді. Bir de düşür oturalım. Aşağı oturalım. Это липовый мед, смотри, белый такой. Вот это начальник Галек Бератей. Сильсовет. Теге нейдің ерін қойырмын. Сильсовет, мен сильсовет. Мен әдір авторитет. Üzür hasta kekko var. Böyle yaşamak dikkat. Oturma meme yaşa. Ana, tavuk turgutun birelim. Bak kıstırma. Yok, uşunda eti günde ite aşağı oturmağım. Rahmat. Вот пирожки еще можно. Пирожочек. Пирожки. С картошечкой. Пожалуйста.
Мен айтмайм. Айтсам атуға балашатмай. Ayşayım. Evet. Aşağıda Alekber'deki ikisirek kod böreğin arayına. Şu bölük balasala oturabın da bildi. Kiri gelen duru. Ha? Mallar ikisi bulamar oluyor. Organ nemeni, yığan nemeni, kiri şengdürü değil mi? Bilmeyi versen. Yok, rahmet, yaşamayın. Hiç aşağım her yürüye almayın. Say bireyim ben lan. Ustamam. Yok, rahmet. Men şuradan Ha? Yok, şuradan da keteyim просто. Сантиметр такой. Сантиметр аймinin kurşu. Yok şuradan da kırık. Ha? Hizmet. He şuradan da keteyim buradayım. Şuradan da kırık. Kim bular? Kim bulan soğayıp? Men. Alfil. Kim malay o? Sagitov. Aydar? Aydar Togul. Aydar Togul men. Sagitov Aydar partayda bitindi уже. Şemsettin. Şemsettin ayakını. Şemsettin ayakını. İki toğana. Apayın bulan. Her gün bulan. Aytınız. Hanım. Halava men bir toğan. Gölder bulan. Kişi beni tanımıyor. Melek verdik. Sülgendeki? Melek verdik diyeyim. Melek. Fayaz edildik. Mana evet. Hey mi ingege selam. Oğlum bunda yürüyor faydalı. Kim amalay buldu? Hey mi? Yok hey mi ingege malay buldu. Atın kızlar yazılı kız. Ana какая-то борьба бешеная. Не на тебя талабу. Мас рестлинг. Синий выбрать. Hayda. Min tart bulayın. Başkurtsa. Lemçi. Dayak atışu. İyi. Hoppa. Çempiyon. Hasan abi bitti mi? Yengdegen mi? Berehe bariyas berehe girivik. Yengmene mi? Volейболда? Çayırtam yengdik. Ha, молодцы. Давай. Сколько килограммов тут? 95. 95 килограмм. Aşağı kıldan sen. İha! Молодец. Yara kız burada heltegen buldu. Ayakka düşe ketlit indi, короче. Алып жылға сыққандары, сомалақтары бек қылмайлар әлі. Ondan kişisi önermen Baymağamed'e ile yoldaşlar kitip bana İstanbul'da neyse bu var? Kapası yatıp kaldı yigittin. Kirgiler kapası namuğayım beri sorunda var. Belki yanı kapası bule bildirirler yigitke. Aferin. Это у нас главный комментатор, незаменимый комментатор всех соревнований Бурзянского района на лошадях. Короче, соревнования на 8 кругов, километраж не знаю. Участвуют вот эти 4 всадника. Они уже на 5-й круг пошли. Пока еще 4 круга есть. 4 круга. Сейчас посмотрим, кто из них победит. О! Чемпион, вот он. Этот второй. Давай, кто третий? Оп, оп.
Yılmaz. 20-й. Uğuşlar, Durdenaz'ı Türkiye'ye Durdenaz'ı bir kırılığına uğuşuna gelip Fileş'e gelip geldiler. Yigitlerine uğuşlar. Ara durmanda uğradı. Dağlardı. 5 kilometrede saptırıldı. Mümkünçilikleri var yine. Şuraya edip Robert'ten kolunu buldu. Alkışlar. Вот суфы пришли. Женихов, да, приехали с Уфы. Да, ищут женихов. Буржандың жигитлерин, короче. Тауып беремин. Ну, чтобы ориентировочно кемдедлерге. Sizlere жених var gerek mi? Керек etsin. По возрасту старший это перед тем. Да ладно, мы уступим молодым. А здесь идет борьба на конях опять, который называется аударыш. Главная задача завалить соперника на землю. Хоп, хоп, вот, о, что творит? Опа, все, снова уронил. Чисто. Кем кушак кыскандыра шугал проигрывает. Билбауна, evet. Evet. Yoklama. Bakın. Давай. Кем кушак? Adın bu. Ne bilay, dışarıdan. Vakit var. Igen toka iska 0 bilen yeni para. Договаривайся, этих договоров. Победа! Победа выиграл Байбухамед Лиге. Вот у меня один вопрос. Смотри, проходит, да? Вот так. Кем была? Евгений Петросян была. Евгений Петросян? Mana da sesi de durumda neyse. Asıl isim neyse была? Евгений Эсен Исхаклани. Да. Кока-кола допивает. Да, надо. Башкирский кумыс. Башкирская кола, башкирский кумыс. Казахская кола. Нинди хаван той базар хыз булар инде бит. Базар гөрләй, сәүдәгәрләр үзләрен эшләрен үтәйдер. Хаумагыз халукайдар. Бик матур логотиплы кепкалар хаталар. Кемнең фирмаһы дип атала инде? Әдрәк танышып үтәйгәле. Буранбаева Таңсулпандың фирма. Бындай узурларны үзегез сәчни итәһезме или интернеттан гына аласызмы? Кайдан булһа алдырам инде төрле ердәрдән. Үзебез сәчни, үзебезнең идеябыз, нимәләребезне кушып шунда эшләйбез. Менә может бер томгаларның мәгънәһе бармы? Юк, мәгънәләре юк. Кабиләнекеме? Был стильләш. Заказлар юкмы шундыйга? Юк, был стильләштерелгән. Заказ итәләр әле эшләргә вакытым юк. Тамгалар менән, хорайдар булай башкорт орнаментлары менән. Ну как товар бүген үттеме? Аллаһка шөкер.
Үзегез менен таныштырып өтегез әле. Кем буласыз бул халыкай? Мен Таңсулпан Буранбаева булам, Бүрен районыныкымын. Эткисип Хангал авылында яшәйм. Әлеге мәлдә декрет ялындамын. Шул декрет ялында ошолай итеп әйберләр эшләп, стильләштерелгән алкалар эшләп инде. Әле генә алып сыктым, алдылар да. Шул әйбен продукция. Үзегез байрамга әзрәк карап килдегезме? Или шуннан китә алмыйсызмы? Мен хатырга гына тип килдем. Байрам менен сезне. Рәхмәт. Белән безнең тәмне итеп кымызлар исергән, шашлыклар пешергән апайлар менән танышып үтәйек әле. Без анда бүген сәясеп киттек. Әйдәгез әле танышып үтәйек. Шашлык арада тәмне булды, халал шашлык снап, халал тәмне буладыр инде, әйбәт. Әйе, халал тәмне, конечно. Менә бу фермерский хозяйствомы или үзегездән генәме? Yok, bizning Tasnim qizlarining turkumi, Tasnim bizning o'zimizning turkumimizning alparusihi bor, Vazima Bayazid qizi Ultiyoqda тоже yurib atar, shashlik ishlab. Shu biz o'zimizning turkum qizlar yig'ilishib, o'sha halal rizqlar pishirib, apsig'ib xatadi da, bu bizning kelgan kelim bitali xayriya ishine ketib o'tiradi. Masjidning ergahida yordam etirga, madrasaga, ham maktabda mana bolalarga yinishirga shu apsig'lar ishlaydi. Alloh yarham. Balay kişiler әүдем катнашалармы мондай движениедә? Biz birinchi boshlaganda нык haybat bo'ldi. Furqon masjidina ko'pmalari ulush mana o'sha bizning xatuvdan bo'ldi. Kafe halal kafedan bo'ldi. Alhamdulillah. Ham nima aytgim kela, aslında kishi нык halal rizqqa intila. Halal rizq alırga deb yoshlar ko'proq hozir nima haqovandira, yosh qizlar ko'proq halal rizq, halal nima deb shu o'xshay. Менә хәзер бит инде мусульманский модада киенгән хәзер бит ошо модада эсседә йөрүе рәхәтме или кыенмы? Юк, бер дә кыен түгел. Кешеләр әйтәләр, ой кыендыр бу. Эсседер үтиләр бит инде. Бер инде эсселек юк та инде. Юк, эссе юк, наоборот, каплы йөрүһең, кояштан каплы йөрүһең, эсселе юк, нәйле. Миңа бер кыенлык та китермәй үземне каплы йөрүем. Наоборот, асык йөрүһең мин думаю, нык эсселер. Шулай. Ну как бүгенге саудагар күләмдәре әйбәт үттеме? Әле точно әйтә алмайм, булай. Алхамдулилlah, шөкер, етердек. Булар даже күстәнескә таратыладыр инде, калганнар әдрәк. Күстәнескә, можете алырга. Ярар, зур рәхмәт сезгә. Тәмле булды шашлыкларга. Менә без бит инде күпме аттракцион бүген күрәбез. Но иң күп аттракционнарның самый необычный водный. Иң приятный нәм баласыга өчен ошо аттракционда дип шутлайм. Нисек ошондай уй килде? Кемнең тәкъдиме менән? Ошондай аттракцион нисек килеп чыкты һеҙҙең уйы? Я по-башкирски не разговариваю. Как вы вот этому решению пришли? Организовать вот такой аттракцион? А он включен просто этот. Вот впервые вижу такой бассейнный образец. Прям серьезно? Мобильный. Сам я хочу сказать, вот я с 14 лет хожу на подработки, и попалось такое объявление, то, что нужны люди на аттракционы. Я когда сам сюда попал, увидел такой масштаб аттракционов, был в шоке. И первым же делом на глаза попался этот бассейн. Вот видите, у нас на данный момент сейчас 3 лодочки, а 4-я не влезает, хотя народ именно сюда намного больше, чем на другие. Надувными уже не удивляешь? Да. А вот водный, он впервые, как вот таба. Если посмотреть, то здесь именно наш вот этот водный аттракцион больше всех. Вот. Ну и как народ? Очередь за очередью, да? До сих пор катается вот народ. Да, если бы вы здесь были бы раньше, то видели бы очередь до того места. Да. Вот чья идея вашей семьи вот это? Как пришло? Чья идея? Откуда увидели? Идея отца. Идея отца, да? Да. Он сразу сказал то, что будет жарко, людям захочется воды, и тем самым привлекать народ. И сколько лет уже вы так организовываете? С 2008 года. 2008 года? Да. Да. Ну как это? Себестоимость оправдалась давно? Первый же год, да? Не сказал бы, что каждый бизнес окупается в ближайшие 2-3 года, поэтому у нас также получилось. Дай бог в дальнейшем будем... Сюда столько подвезли, как? По заказу водовоз привез? Все делается заранее, за один день. Все, со всеми созваниваемся, заказываем. Здесь кубов сколько? 8, наверное.
8 кубов, да. Ладно, спасибо вам. Пожалуйста. Очень удивительный аттракцион. Радость предоставили детям. Мына бір зираттағы келдік. Нендейдір ойындар қолында тұттыры, авторский. Қайырлы күн. Менің есімім Фәнзел бола, Әділбаев. Мен баштай проекті етәксі. Біз бұна Хабантойға, Бүрген районының Хабантойына шулай тәуге тапқыр келдік. Үйірбіздің ойынсықтар алып келдік, башқұрт тілінде планшет һәм смартфон. Бұл біздің ойынсықтар енді тәуге обучающий, оларда алфавиты бар, шығырдары бар, көйлері бар, ердары бар. Һәм шулай смартфон, көңілі ендіктер туранда шулай ердар. Мына бұл несек ойынның тәртібі несек мұнда ұйыштырылған? Мәселен, планшетқа келгенде енді бір тапқыр батхақ харифке. Исемен әйтәлі, аю хамақ, мәселен, А харифінде аю хамақ қысқыр айынды. Икенсе функция шығырдар деген. Шулық А харифіне батхақ, ол бізге аю тұрғанда шығыр хүлей. Шулай бар, математикаға 2-ге 2-ні қошаң несе болады, бала табарға тейішінді. Бір түрлі түркімдері де бар, біздің түркімбе контакте баш, той деп атала. Бек. Мына әлік бітіне русский вариантлар барына. Тур А4 формында. Осындай форматта рус варианттар бар. Олар азбук. Әден дұрқлары бар ма? Дұрқлары жоқ. Біздің пока 2 позиция ошығына, ошылардан башландық, һәм шулай башқұрт тілінде сөйлескен курсақтар бар. Шулай татар тілінде осындай планшет мен смартфон бар. То есть игровой формада башқұрт тілін үйрену әлбетілейін. Çünkü біздің мақсат енді балаларға тілді үйрету, ол навязывание хамақ болмаған. Балалар өздері көріп ойынсықты, олардың телектері уянырға тейіш, қатып алырға. Әселерінен, аталарынан құрарға. Шул вақытта біздің мақсатымызға еріштік деп әйтірге бола. Ярар, зор рахмат. Бик әйбәт идея. Рахмат. Ярар, һеҙгә дә рахмат. Һаумыһығыҙ. Беҙ Һабантойға тәүге йыл сыҡтык. Былай ярмикәләрҙә һатып итеп торабыҙ. Беҙ ошо Бүрген үҙәгендә төҙөлөп ятҡан Йәмғиәт мәсете, ҙур Йәмәғәт мәсете, Фурҡан мәсетенә үҙебеҙҙең ошайтып һатып итеп, аҡсаһы йыйылған аҡса шул Фурҡан мәсетен төҙөүгә индерелә. Бына быйыл тәүге йыл Һабантойға сығып ҡараныҡ. Һәйбәт үтте былай, әлхәмдүлилләһ. Булғаны менән Аллаһ Тәғәлә бирә торғаны килде былай. Рәхмәт. Ҙур рәхмәт. Иттәрегеҙ тәмле булһын. Дауам итһен сауҙагәрегеҙ. Һеҙгә байрамнарны ҡарарға туры килмәгәндер инде. Шунда. Тауышыңны әйттегеҙ дигәндә йыраҡтан ғына. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Мы потеряли нашего мексиканца, сейчас мы нашли его. Сейчас найдем. Сейчас вот идем. Ну вот наша пропажа, где? Вот она. О, стали искать меня. А меня что ли? Да, а ищем. Не работает связь. Как? Мы как ищем, знаешь? Не видели вот такого мексиканца с шляпой, говорит? Ищем. Что, пошли, нас уже давно все ждут. Поехали. Сначала его нашли. Пришли, тебя нету. Алейкум ассалам. Бүрген районына башлай. Мында біз өҙебеҙҙең коллеганы сұраттык. Ниндәй уй-хистәр менән был Һабантойҙан ҡайтып китер икән? Уй-хистәр иҫ китерлек тип әйтер инем. Быйыл бигерәк тә ныҡ әҙерләнгәндәр. Аш-һыу күп, бигерәк күп. Особенно шашлык күп. Ҡайҙа ҡарама шашлык, тамаҡ туйҙырырға була, ит ашарға. Кем ит ярата, шуларға рәхим итегеҙ. Бүргәнгә ит күп. Ҡымыҙ кирәк. Ҡымыҙ әле үлән быйыл ҡоролоҡ, шуның өсөн ҡымыҙ әҙерәк. Буған өсөн ҡымыҙ ат көткән кешеләрҙең үҙҙәренә ҡымыҙ етмәй. Шуға һатыуға юҡ уларҙың ҡымыҙы әҙерәк. Менә мында дөрләтеп концерт бар ине. Халыҡ битендә Өфөдән берәй яман артист килгән көттө битендә берәй артист булдымы, знаменитость? Юҡ, беҙгә особо знаменитый артистлар килеүе мөһим түгел. Сөнки бездә артистлар үҙебеҙҙең етерлек. Бездең обычно традиционно Бүргәндә халыҡ үҙе концерт ҡуя мында, Һабантойҙа.
Сәки Элвин Грей, Мельвин Грейлар бізге керегі жоқ. Андай петушарлар менен андай.